Тапшырыбызның алдагы кытлау сәламен біз зур чиркли авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Махмутов Саид Киямович каршылый. Олы Глушицодан апасы Разия, племянницалары Рәйсә, Әнисә һәм Гөлнур гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен ирештерергә булганнар. Газиз кешебез 1959 елның 28 февралендә гаиләдә яраткан бала булып дөньяга туа. Кечкенәдән ук ул бар кешеләргә карата да йомшак күңелле, михырбанлы, һәр вакыт ярдәмгә ашыгучан булып үсә. Барча кардәшләре өчен бөтен яклап та үрнәккә куярлык булган шин эне була ала. Бу гомер барышында иң олы бәхете аның гаиләсе. Тормыш иптәше Рәйсә Равиловна белән уллары Үмәр, кызлары Мәрьямны үстерделәр. Энебез абыебызны бәхетле итеп, алар да инде олыгаеп, татлы оныкларын бүләк иттеләр. Кадерле туганыбыз, тормышның бар ягыннан да элгерергә тырышасың. Дөньяны куа-куа, менә сизми калдың шундый олы юбилееңа җитүеңне дә. Ләкин син һаман шундый ук яшь, дәртле, гел эшләргә генә омтылган кеше булып торасың. Шөкер, кардәшлек хисләрен саклап калырлык ачык күңелле һәм киң йөрәгебезнең юбилярның. Аның гаиләсе, кылган эш-гамәлләре белән без нык горурланып, аларны гел сагынып күрешүләрне көтеп яшибез. Якыныбыз, рөхсәт ит матур юбилеең белән котларга. Сиңа чын күңелдән исәнлек, саулык, кояштай озын гомер һәм олы бәхетләр телибез. Бала оныкларыңның хәсрәтен күрмичә, тигез, парлы, матур гомер ит. Сөеклебез, бар башлаган эшләреңне җиренә җиткерә ал. Шундый ук ачык күңелле, туры сүзле булып кал. 65 яшь ул күп түгел бит, тик гомернең уртасы, әле тагын шуның кадәр бер яшәп утырасы. Бәхетләрең тулы булып, якыннар янда булсын, гомерләрең җырлар сыман матур агылып торсын. Бел, кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез, гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез. Синдәй акыл белән тулган ир-ат санаулы була. Бүген туган көннәреңдә җырыбыз бүләк була. Хөрмәтле Саид Киямович, юбилейлы гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алда яңгыраган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Алтаңнарның сүйін орын сиңа бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп сөйіліп үтсін гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.
Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.